Миначев татарның милли байракчысы. Әйе, Мөхәммәт Миначев Мәскәү урамнарына милли байрак күтәреп чыккан беренче татар иде. Ул Мәскәү уртасында татар байрагын күтәрергә курыкмаган, татарлыгыннан оялмаган, аның белән горурланган, милләтнең бәхете өчен аяусыз көрәшкә күтәрелгән шәхес иде. Мөхәммәт Миначев милләт өчен көрәшне тар бүлмәләрдән киң майданнарга алып чыккан милли сәясәтче дә иде. Мәскәү шәһәрендә беренче Сабантуйлардан башлап, татар тарихына багышланган фәнни җыеннарга кадәр аның җитәкчелегендә үтте. Ул 1990 нчы елда ук СССРда беренче татар демократик Ватан партиясен төзеде һәм 20 ел буе аны җитәкләде, үзе янына куркусыз милләттәшләребезне туплады. Мөхәммәт Миначев татар халкының хокукларын, аерым шәхесләрне яклап, Мәскәү урамнарында митинг-пикетлар уздырды. Тел, мәдәният, тарих, дәүләт бәйсезлеге турында иң зур оешмаларга хатлар һәм мөрәҗәгатьләр язды. Ул шулай ук үзенең туган төбәге Нижгар мишәрләре турында фәнни эзләнүләр алып барган, бу хакта дистәләгән мәкаләләр язган һәм китаплар чыгарган краевед-тарихчы да. Мөхәммәт Миначевның милли-сәяси эшчәнлеге бөтен Россиягә таралган иде. Ул бигрәк тә Татарстан, Казан белән тыгыз элемтәдә торды. Ул 1989 нчы елдан башлап 2017 нче елга кадәр Татар иҗтимагый үзәге уздырган бөтен корылтайларда катнашты һәм чыгышлар ясады, тәкъдимнәр кертте. Мөхәммәт Миначев 1992 нче елда татар халкының Милли мәҗлесен төзүдә катнашты. Шул елда аның беренче корылтаенда ук Милли мәҗлес депутаты булып сайланды һәм гомеренең ахырына кадәр милләт вәкиле булып калды. Ул шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы эшендә дә актив катнашты, корылтайларында чыгыш ясады, эшлекле тәкъдимнәр кертте. Мөхәммәт Миначевның иҗтимагый эшчәнлеге югары бәяләнде. Ул татар конгрессы тарафыннан Милләткә фидакарь хезмәт иткән өчен медале белән бүләкләнде. Мөхәммәт Миначев татар халкының милли азатлыгы, Татарстанның дәүләт бәйсезлеге тарафдары иде. Ул шуның өчен көрәште, гомеренең ахырына кадәр шушы идеягә тугры булып калды. Ул үзеннән соң шушы көрәшне дәвам итәрлек татар милләтчеләре әзерләп калдырды, бәйсезлек орлыклары чәчте. Милләт яшәгәндә Мөхәммәт Миначевның да идеяләре яшәр, тормышка ашар, татар халкы азат һәм бәйсез булыр. Мәскәү урамнарында татарның милли байрагы, ә Рәсәй өстендә Мөхәммәт хыялланган Алтын Урда байрагы җилфердәр, инша Аллаһ. Мөхәммәт Миначев гади кеше түгел иде. Ул күренеш иде. Ул кешене аерып тора торган, шәхес ясый торган сыйфатлардан оешкан иде. Аның кешелеклелеге ул шулкадәр саф, чиста, кеше өчен йөрәге белән утка кергән кеше иде. Ул Мәскәү татарларының теге танылмаган дип әйтим микән, легаль булмаган дип әйтергә мөмкин, танылмаган ул Мәскәү татарларының штаб начальнигы иде. Бөтен яңалыклар, бөтен киләчәкләр, бөтен уйлар Мөхәммәт Мирачев аша аның белән бергә эшләнелде, аның белән бергә чыгарылды һәм бергә тормышка ашырылды. Миңа без аның белән бик күптән таныш һәм дус идек. Ялгышмасам, бәлки иртәрәк тә булгандыр. Ялгышмасам, 1981 елда мин Мәскәүгә баргач, Измайлов паркында татарларның Сабан туенда катнаштык. Без анда аның белән бергә таныштык һәм шуннан соң без дуслашып китеп, аның белән аерылмас дуслар булдык. Ул минем Мәскәүдәге фатирның хуҗасы кебек иде. Минем фатирым булмаса да, мин анда Мәскәүгә бара идем, минем инде кайда яшәвем билгеле, бары тик Мөхәммәттә. Без аның белән бик күп халыкара форумнарда, шулай ук Татар иҗтимагый үзәгенең корылтайларында булдык. Ул минем иҗат кичәләремдә булгалады. Мин аны һәрвакыт чакырырга тырыштым. Ул моңсу кеше, моңлы кеше, җырлы кеше һәм язучы кеше. Ул бер үк вакытта журналист иде, ул бер вакытта публицист иде. Ул китаплар язды. Ул шулкадәр кешегә кешелеккә бирелгән кеше иде, ул аның туган ягын яратуын, туган телен яратуын, ул үзе тумышы белән, тумышы белән татар мишәр иде, мишәр татары иде. Әмма шушы телнең нечкәлекләрен аның кебек тагын кем белде икән, якын тирәдә, Мәскәүләрдә, мин әйтә алмыйм. Көтмәгәндә генә Мөхәммәт белән аерылышу минем өчен бик, бик авыр тәэсир итте. Мин әле генә айнып киләм һәм шул ук вакытта мин якын дусларымны, Мәскәүдәге якын дусларымны Мөхәммәт Миначев кайгысы белән уртаклашуларын, уртаклашканнары өчен рәхмәт әйтәм һәм без киләчәктә аның истәлеген саклар өчен, аны мәңгеләштерер өчен кирәкле эшләр эшләргә тиешбез. Беренчедән, минемчә, Мөхәммәт Мирачев турында истәлекләр китабы язганда яхшы булган булыр иде. Бәлки фотоальбом чыгарган хәлдә яхшы булган булыр иде. Аның туган авылында, туган җирендә аңа туган авылында хәтта матур гына итеп һәйкәл куйсак та артык булмас иде. Ул аңа лаек. Мин үзем Мөхәммәт Мирачевны шулкадәр яраттым һәм аны ихтирам иттем. Аның белән сөйләшмичә, аның белән киңәшмичә мин бер генә эшкә дә тотынмадым. Хәтердә, минем Убить империю китабы бик кыен хәлдә кулгач, кулга алынгач, әле 90 нчы еллар башында без аның белән Америка Россия үзәгендә, пресса үзәгендә чит ил корреспондентлары өчен пресс-конференция оештырдык. Икебезгә дә анда безгә шактый авырга туры килде һәм без аны матур итеп җиңеп чыктык һәм минем Убить империю китабы азат ителде. Менә туганнарыма нәрсә әйтәсем килә. Мөхәммәт Мирачевның истәлеген саклаганнары өчен барлык Мәскәү татарларына зур рәхмәт әйтәм. Безгә бергә булырга кирәк, аерылышмаска кирәк. Килгәндә әгәр дә мин сезгә кермәсәм, сез килгәндә мин сезгә барганда мин сезгә кермәсәм, ул инде тормыш түгел. Без бергә яшәргә тиешбез һәм бердәм булырга тиешбез. Әйдәгез, матур итеп тормышны әле тормыш бетә дигән ниндидер куркыныч уйлардан арынып, без тормыш башлана, тормыш яңара, тормыш Мөхәммәт Мирачев кушканча матур юлдан китәчәк дип ышанып яшәргә кирәк. Хәерле көн. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм мәскәүле кардәшләр. Башкортстаннан Башкортстанның бер татар төбәге булган Бәләбәй шәһәреннән кайнар сәламнәребез. Мөхәммәт ага Миначевның хәтер көнен билгеләп үткәрергә җыенганлыгызны белгәч, минем үземнең дә сезләрнең арасындамын дип хис итәсем килде. Чөнки Мөхәммәт ага безнең бик күпләребезгә үзенең милләтпәрвәрлеге белән үрнәк булып торды. Мәскәүдәге өлкән буын милләтпәрвәрләребезнең хатирәләреннән безгә, бераз яшьрәк булган милләтчеләргә мәгълүм ки, ничек алар башлыча Мәскәүнең Измаил паркында җыелып очрашып, андагы гармун тавышы астында татар яшьләренең бию уеннары арасында милләтебезнең киләчәк язмышы турында баш ватуларын, Башка аулак урыннарда да җыелышып, махсус органнарның игътибарына тап булып, курку-янаулар аша да эшләрен дәвам итүләре турында сөйләгәннәре. Ә мин әле үзем 1971-73 елларда студент буларак каникулларда Мәскәүгә кунакка килеп йөргән заманнарда Измаил паркы һаман да татар яшьләренең очрашып, кәеф-сафа кору урыны булып тора иде әле. Татар пятачогы. Анда барып аралашу минем дә күңелләргә җылы өсти иде. Мөхәммәт ага да шул татар пятачогында милләтлеген, миллилеген саклап йөргән кеше. Хәзер әйтәләр, биредә инде бу татар пятачогы җуелган, беткән дип. Мөхәммәт ага белән без Канаданда танышып, соңра интернет челтәрләре аша ул җитәкләгән Ватан милли фиркасеннән шул фирка исеменнән һәрдаим татар дөньясы буенча хәбәрләр алып торсам да, аның белән якыннан инде шактый соңрак, әлеге гасырның сигезенче елларында микән, танышкан идем. Безнең рус теленең төрки нигезләре сүзлеге китабы да аңа барып ирешкәч, ул мине бирегә, Мәскәүгә презентация үткәрергә өнди башлады. Ул вакытларда мин татар гимназиясе директоры буларак үзем дә зур басым астында эшли идем. Шуңа күрә китабыбызның инде бишенче басмасы дөньяга дөнья күргәч кенә без монда килеп Айдар Хәлим, Нәсим Сәхәповлар белән Мөхәммәт ага тырышлыгы илә Мәскәү зыялыларын үзебезнең иҗат эшләре белән таныштыру мөмкинчелегенә ирешкән идек. Шактый кешеләр соңра дусларым булып киттеләр. Шуларның берсе менә сезнең арада Гаяр Искәндәр. Мөхәммәт ага белән тагы да безнең тагы ике хезмәтебезне Что есть Московия и Великой Татарии һәм Словарь тюркских основ романо-германских языков сүзлекләрен биредә һәм Мәскәүнең Көнчыгыш телләр институтында презентация үткәрүне оештырдылар. Килгән саен Мөхәммәт ага үзенә кунакка чакыра булыр иде. Ә аның фатирында бихисап та күп татар китаплары булыр иде. Аның үзе җитәкләгән, үзе иҗат иткән Мишәрләрнең топономик сүзлеге китабының биредә үк үткән презентация чарасында да булып, ул хезмәте белән танышып чыкканнан соң, минем башымда һәр татар төбәгенең дә, һәр татар авылының да топонимик образы образын булдыру кирәк дигән идея туды. Шәт, мондый фикер бер бик көчле Уфа татар мишәре Камил Аблязовның да күңеленә килеп кергән булып чыкты. Сорамадым, Мөхәммәт аганың шушы хезмәтеннән түгел микән? Һәрхәлдә инде Татарстанның Шәһабетдин Мәрҗани исеме астындагы Татар тарих институты бу эшне күтәреп алып, бөтен Рәсәй киңлегенә җәелдерде, иншаллаһ. Ходайга шөкер, татар халкы милли яктан бик кысынкылыкта яшәсә дә, аның шундый Мөхәммәт агалар кебек көчле, буыннарга үрнәк булырдай шәхесләре булды. Шундый фикер Шундый фикердәшләребез, фидакарьләребез тырышлыгы аркасында милләтпәрвәрлек чылбыры дәвам итә. Без, өлкәнрәк буынның эшләрен дәвам итүчеләр, аларга рәхмәтлебез. Ә эшләгән эшләребез гомер буе халкыбызга хезмәт иткән Мөхәммәт аганың рухын тынычландыруга сәбәп булсын иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Иминлектә, Милләт мәнфәгатьләрен кайгырту юлларында очрашырга язсын безгә. Сау булыгыз.